Кышкы буранлы көннәр имин сындыслар. Инде жылы, мәхәббәт тулы өйләрендә үзләренең 35 ел бергә гомер кичерүләрен, мәрҗән туйларын Яңа Мастяк авылында гомер итүче якташларыбыз Сабитовлар гаиләсе Фәрит Кяшафович һәм Фәридә Фуатовна каршылыйлар. Әлеге матур гомер бәйрәмнәре белән аларны чын күңелдән уллары Руслан, кызлары Рита, киленнәре Гүзәлия, оныклары Эвелина, Виолетта, Эмиль, Эльмир, Яңа Яндук авылында яшәүче кодагысы Равиля Рафатовна, кодачалары Наилә, Дания гаиләләре белән котлыйлар. Яраткан, кадерле кешеләребез, әти белән әниебез, тумышлары белән икесе дә бер авылдан. Алар гаиләләрен салкын кышта тудыргангадыр. Кыш бураннарына чыдам булгандай гомер сикәлтәләре, алар алдында куйган мәсьәләләре каршында да сынатмадылар. Гомерләре аларның хезмәттә узды. Әти техника белән кайнап, тракторист, погрузчик, механизатор булып эшләде. Әниебез дә бухгалтериядә дә, аннары пешекче дә булды, ә хәзерге вакытта почтальон вазифасын үти. Алар икесе дә инде лаеклы ялда, ләкин өйдә торырга ашыкмыйлар. Һаман ару-талу белми хезмәт итәләр. Безнең газизларыбыз тормышны чын яшибез дип иткәннәр. Без балаларын да бик кадерләп, иркәләп, назлап кына үстерделәр. Мин киленнәрен дә алар беренче көннән үк балам дип каршы алдылар. Һәм бүгенгесе көнгә кадәр бик тату, чын ата-аналарча кадер-хөрмәт күрсәтеп яшәп киләбез. Бүген сезнең гади булмаган бәйрәмегез. Сез инде 35 ел бергә гомер кичерәсез. Матур туегыз белән барыбыз бергә котлыйсыбыз килә. Һәм иң беренчедән әлбәттә исәнлек, саулык, ак кошларга язган саф мәхәббәт, тулы, тигез гомер телибез. Әле бергәләп тагын бик күп туйларны каршыларга язсын. Без сезне бик яратабыз, хөрмәт итәбез. 35 ел иңне иңгә куеп, сез үттегез гомер юлларын. Үстердегез матур булган кызны, иң кадерле булган улларын. Оныклар да янда чабып йөри, татлы килеш атап, әби һәм бабай. Рәхәт тасын, шатлыклы да инде хөрмәт күреп яшәүләре шулай. Бүген сезгә карап таң калабыз. Кайдан аласыздыр дәрт, көчен, матур, шигъри юллар туды күңелләрдә. Әткәй, әнкәй, бары сезнең өчен. Хәле бездән әгәр килгән булса, бирер идек күктән йолдызын. Булсын иде Раббым гомерләре газизларның кояштай озын. Кадерле кода һәм кодагый. Без дә балаларның котлауларына кушылып, сезгә бәхетле картлык телибез. Саулыгыгыз какшамасын. Калганын сез һаман да үзегез булдырып яшисез. Рәхмәт киң күңелегез, олы йөрәгегез өчен. Киләчәктә дә шушылай аралашып, матур гомер кичерик. Кода белән кодагыйның бүген мәрҗән туйлары. Беренче кызыл туенда бүген алар уйлары. Котлыйбыз бәйрәмегезне, бәхетле булып яшә. Бала онык, туган дуслар булсын һәр чак янәшә. Кадерле Фәрит Кяшафович һәм Фәридә Фуатовна, бәйрәмегез белән котлауларга ихластан без дә кушылабыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Борын заманда, әнием яш булганда, әтиемнең күзе төшеп икәү тормыш корганда, әти батыр булган ди, әни матур булган ди, мин тугаштан үй эшләре шатлык белән тулган ди. Әле дә матурлар, әле дә матур бар, әкиятә илленедә әти бар, әни бар, иркәли туган йорт җылысы учагы, әтинең учлары, әнинең кочагы. Мин бәләкәй чагында, назланып торганында, төшми тора идем диләр әнинең кочагында. Бик
бәләкәй шағында бейіп тұрайдың дейлер иден тоқталарда түгел әттейнің ұшларында. Әлі де маттырлар, әлі де маттыр бар әкетті иліні дәрті бар, әні бар. Иркәли туғаны йорт жылысы ұшағы әттейнің ұшлары, әннің құшағы. Әкетей бала шағында бір хәсрәтсіз үскәнім, әтейімнің ұшлары, құлларының күшләре. Бик арыған шағындам, әнием құшағына, башларымны салыр үшін қайтам туған яғыма. Әлі де маттырлар, әлі де маттыр бар әкетті иліні дәрті бар, әні бар. Иркәли туған йорт жылысы ұшағы әттейнің ұшлары, әннің құшағы. Иркәли туған йорт жылысы ұшағы әттейнің ұшлары, әннің құшағы. Әлі де маттырлар, әлі де маттыр бар әкетті иліні дәрті бар, әні бар. Иркәли туған йорт жылысы ұшағы әттейнің ұшлары, әннің құшағы. Әттейнің ұшлары, әннің құшағы. Әттейнің ұшлары, әннің құшағы. Әннің құшағы, әннің құшағы. Құшағы, құшағы. Әкетей бала шағында, әкетей бала шағында.